Пиамбаривис, саляллаху алейхиу ассалям, айтты, «Яғышлы шир зыян кетара алмый. ырымнар ялған, улілар ішін уш алатырған ябалықлар юг, сафар айы, йылдызлар, зарар итэ алмыйлар, шуралилар, нашар жаннар, барысы да ялған». Бу хадис «Харафатлар, ырым шырымнар» турында. Қарап тілінда бұлар «татай юр» деп атала ул нәрсәне аңлата һәм ни өчен аны шулай дип атаганнар. Татайур ул күргән, ишеткән әйберләргә, билгеле көннәргә, айларга һәм башка төрле вакыйгаларга таянып, нашарлык, зыян килә дип юрау. Арабларда Нашарлыкны кышлар белән бәйләп юрау булу сәбәпле аны татай юр дип атаганнар. Мисал өчен әйтик, карга, ябалақ, Кара мәче күрүне яман билге итеп санау. Шулай ук йығышлы ширлек кешене очрату. Яки кайбер көннәрне, айларны сафар айысыман, нашар итеп санау. Нашарлыкны кайбер саннар белән бәйләү. Мисал өчен, кайбер бидаат әһелләре ун санын нашар дип саныйлар. Хәм кин батышта безнең яқларда, Унеш санын бигрәк тә җимгага туры килгәндә начар билге итеп күрәләр. Шулай ук, савыт саба ватылса, йолдызның хәле үзгәрсә һәм башка төрле харафатларга карап нашарны юрау. Шулай итеп, бер төрле билге кешене эшеннән туктатып калса, яки кирсенчә эшен дәвам итәргә итәрсә, бу динебездә тыелган эш татай юрдан санала. Ә инде кешенең яхшы яки нашар әйбер күреп күңеле үзгәрсә, бу тата юрдан саналмый. Әмма шул күренештән барлыкка килгән хискә карап эшен туктатса, яки киресенчә эшне эшләргә басса, бу ишракта тата болып булып санала. Ничек уйлыйсыз? Тата юр хорафатлар иманга зыян сала аламы? Җавабы: әйе. Чөнки Аның сәбәпле кеше Аллаһка таваккаллау урынына йөрәген аңа зыян файда да китерә алмаган әйбер белән бәйли. Яхшы, алай булса, ул зур ширк буламы, яки кечкенәме? Татай юр кечкенә ширктән тәухидның ваҗиб булган камиллеген битерә торган гамәл. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва әйтте: "Татай юр ширк, татай юр ширк" диде 3 тапкыр. Һәм икенче хәдистә шир йыгышы харафатлар ялған диде. Әгәр дә беребезнең күңеленә тата юр шире керсә ни эшләргә? Аллаһка ихлас тәуба белән ашыгу керәк булыр. Һәм ошбу сүзләрне әйтү сүннәт булыр. Аллаһумма ла хайра иллә хайрук ва ла тайра илля тайрук ва ла илаһа илля гайрук. Күңелгә кергән тата юрны ничек дәваларга? Беренчесе, Алллаһка қа шен хақиқи тәваккәнлек белән тәваккәнләү. Икенчесе, Аллахның тәкъдирына ышанып, иманны ныгыту. Хәм өченчесе, кышларның һәм башка төрле махлукларның Алллаһның милкәтенә, тәкъдирына тәсир итә алмауын аңлау.